Мы очень рады вновь видеть вас в селе Верхнее Иркеево на лыжной трассе. Сегодня День здоровья, подтверждая неоспоримость и важности здоровья детей и взрослых и необходимости заниматься спортом в любом возрасте. Мы собрались сегодня здесь, чтобы провести лыжный забег. Ямлы табигать кышагына җыелучы белем бирү учреждениесе коллективларын район хакимияте башлыгы урынбасары Рамил Хаетдинов, район мәдәният йорты артистлары Вильнур Хасанов белән Алмаз Шәрипов иң дәртле җырлары белән сәламләде. Бу көнне биредә катнашучы һәркем күңеленә хуш килгән шөгыль таба алды. Кемдер чаңгыда һәм тюбинг ташуды, кемдер хәрәкәтле спорт уеннарында катнашып, җитезлекләрен сынап карады. Бүген шул тиклем матур көн. Под заказ эшләнгән кебек. Кояшы да бар. Шундый кәеф яхшы. Монда урман тулы кеше, балалар уйныйлар. Теләгән кеше лыжыда шуа. Шәйләр кайнап тора. Шул тиклем бүген рәхәт, җанга рәхәт көн. Занимаюсь уже на лыжах профессионально, грубо говоря, здесь и то, и более, около 10-15 лет. Занимаемся профессионально, нам очень нравится, поддерживаем спорт каждый год. Давайте с нами. Бик шәп уйлаганнар, суббота көнне өйдә ятканчы менә шулай итеп природада, свеж воздухта йөрибез менә лыжларда. Лыжа валай шәп булды, урман, табигать матур, бик шәп. Без монда гимназия мәктәбенә килдек. Алай впечатления только хорошие, только позитивные. Без бүген 4-нче мәктәп сотрудниклары балалар белән бергә табигатькә ял итәргә чыктык. Начальник класс укытучылары, 3-4 класслар белән, старший класс укытучылары, физкультура укытучылары үз балалары белән чаңгы шуырга чыктылар. Оештыручыларга зур-зур рәхмәт. Мне очень понравится здесь. Я никогда здесь еще не был. Сегодня первый раз только сегодня сюда пришел кататься. Было очень здорово. Без инде мәктәптә дә күп кенә шуабыз лыжларда инде. Бүген инде менә шушы ярышларда катнашырга без үзебезнең әйбәт шуган лыжникларны алып төштек ярышка. Менә шундый чаралар күбрәк булса әйбәтрәк булыр иде. Ну хәзер инде безнең кышның соңгы сулышлары дип әйтсәк тә була инде. Но киләсе елларга тагын да шундый ярышлар күбрәк булсын иде. Гомумән, бу көнне һәркем сәламәтлеген ныгытып, күтәренке күңел һәм яхшы кәеф алып таралышты. Айгөл Муллаганова, Илеш телерадиокомпаниясе.